Мактап йөргән кунак аш алдыннан килә ди татар халык мәкале. Әлеге мәкаль бу көннәрдә бик актуаль булгандыр дип уйлыйм, чөнки яңа ел бәйрәмнәре дәвам итә, бер-берегезгә кунакка йөрешкәнсездер, рәхәтләнеп сыйлангансыздыр, сыйлашкансыздыр. Һәм инде ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруда җитте. Бүген дә без сезне тәмле рецепт белән сыйларбыз. Каршы алыгыз, бүгенге кунагыбыз татар эстрадасының популяр җырчысы Дилә Нигъмәтуллина Бариева. Кызык. Что дисәм ярыймы, Дилә? Сәлам Булат. Сәлам, сәлам. Сәлам дуслар. Яңа еллар белән сезне дип әйтә аласың. Әйе, яңа еллар белән сезне чын күңелдән иң мөһиме исәнлек, саулык, тазалык, байлык һәм инде әлбәттә күңел тынычлыгы дип әйтәсек. Һәм сәламәтлек. Мәһәм, булды. Бу тазалык шуңа керде инде. Мин инде татар хатыны буларак, Әйе. саф, чын татар хатыны буларак сезгә күчтәнәчләр белән килдем. Так. Беренчедән, бу инде берсе сиңа, берсе тәмле крәшкә истәлеккә, бу минем шундый матур блокнотиклар. Әйе. Дилә Нигъмәтуллина акыллы һәм шәп идеялар өчен диелгән. Бусы инде безнең бал, безнең үзебезнең кичкенә генә шундый умарталы чыгып, умарта Умартачылык белән шөгыльләнәсез. Умарталарыгыз бар. Умарталарыгыз бар. Әйе, умарталарыбыз бар. Уялар бар дип әйтәләр инде. Әйе, инде яларыбыз бар. Менә үзебезнең бал. Ничәү? Безнең 5 умарта, һәр берсенә шуңа дифән. Оha, миллионнар эшлисез икән. Әйе, бик күп эшлибез. Үзегезнеке? Күчтәнәчкә өләшеп бетерәбез. Тукта, син үзеңдә бал аерта беләсеңме? Әйе, инде әлбәттә. Син шаклармысың? Юк, мине ишеп шакмыйлар менә. Мин Даже кыртлар да сине шакмый. Юк, хәтта кыртлар да мине шакмый. Аннары инде мин җәй буе үләннәр җыярга яратам. Урманга китеп. Төрле җирдә җыям, ягъни экологик чиста җирләрдә, Урыннарда. төрле җирдә нинди Мари урманнарында бар Мари ул. урманнарында да җыям, гастрольләрдә да кай вакытта җыям. Менә шунда минем җыйган, хәтта бераз җиргә барсак, мәсәлән, Кырымга бардык, анда менә лаган да алып кайткан идем, аны да салып җибәрдем. Менә бу сезгә махсус үзем җыйган şey, үлән чәе. Дилә, бик яхшы бүләкләр булды әле бу. Шул. Шәй, бал, шәй менә. Дилә, бүләкләрең өчен бик зур рәхмәт. Без аларны әлбәттә урнаштырырбыз, эчәсен эчәрбез, ашасын, ашарбыз, язасын язарбыз дигәндәй. Безнең тапшырыбызның бар шарты. Шарты булайрак. Безнең телевизион тамашачыларыбыз рецепт юллыйларда. Без рецептны элегрәк күреп буладыр фотосын. Ага, фотода кебек эшләп буладыр. Хәзер алай күрсәтмиләр. Хәзер ингредиентлар. Йо, ингредиентларын бирәм менә. Мин сиңа бик теләп тапшырырым рецептын да менә сөйләп тә күрсәтәрим, әгәр дә үзем дә белсәм. Тапшырның редакторлар миңа да әйтмиләр, менә валлаһи бал тотып әйтәм. Бал тотып ярар. Шәй тотып әйтәм. Булат, мин сиңа ышанам. Диләне тотып әйтәм инде менә, точно белмим. Ләкин бер нәрсә бар, ингредиентларын хәзер барысына монда җәеп салабыз. Нәрсәләр әзерләнгәнен син беләчәксең. Син карыйсың да үзеңнең менә акыллы фикерләрең белән, күзаллавың белән, ички тыймлык хисең белән, так, Булат, бу мөгаен шундый ризык булырдыр дип, шуны әзерлисең. Анна хәлесилә бетерәм, әзерләп бетергәч. Йо, чыгарабызлар барысында. Менә мисә чыгара башлый да алам син тегеп. Түзмисең, бу беренчесе әле. Әзерләнеп беткәч, мин сиңа аның фотосын телефонга җибәрәләр дә, мин сиңа күрсәтәм. Карыйбыз. Туры киләме юкмы? Менә монда иң кызыгы. Әгәр дә андый-мондый, монда шанслар 50-гә 50. Туры килсә, сиңа тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан әлеге коймак пешерә торган таба синеке булачак. Менә бит хикмәт нәрсәдә икән. Булай гына бирмиләр монда табан, әйеме? Юк, как эшләп аша дип өйрәтәләр иде безне. Как раз яңа таба килә. Җиңсәң. Юк икән, бу таба китә. Телевизион тамашачыбызга. Что, где, когда уенына ошап китте бу. Миңа да шулай дип тоела. Дилә үзем дә шулай дип уйлыйм. Минем үземнең бер дә сезнең рольдә катнашасым килми бу тапшырык саларыннан. Ул бик авыр, бик читен. Шулай да әйдәгез тәвәккәлләп карыйк. Аның уен кебек. Әлбәттә, аның каравы иң мөһиме күңелле аралашырга. Сиңа уңышлар телибез дә, җиңне сызганабыз да, эшләргә башлыйбыз. Я, Дилә, менә шулар инде алар. Сыр, тавык, ите, ак ите, тушы дибез, суган. Нәрсә икән беләсең? Брокколи һәм сөт өсте.
Süt üstü deymiz. Koyma. Dile менә буларды, коймак дисәң дә була. Шәһәр коймагы, сыйык. Bu ингредиентлардан төрле эшләр пешереп була. Әлбәттә, монда мәсәлән, просто тавыкны суган белән кыздырып булаймы? Брокколи истәп була, süt истәп була, süt истәп була. Сыр уп саларга була. Брокколины сыр белән генә дә пешереп була. Брокколины коймак белән генә дә пешереп була. Суганны просто ашап була. Теләсәң салат та ясап була монда. Bu инде сливки әлбәттә инде безнең тавыкка салына, суган белән сыр запеканкада эшләп була. Әйдәгез алайса, берәр төрле запеканка эшлик инде. Сиңа нәрсә, син монда хәзер тагын әйтәме? Нәрсә кирәк була сиңа менә? Кәстрүл кирәкме? Туры килмәсә туры килми, әмма ләкин мин эшләр идем запеканка. Яра, шулай. Бу запеканка нидәме? Син моны Духовкада. духовкага саласыңмы? Ну, ингелек менә кыздырып алырга кирәк. Итне суган белән. Аннары инде салабыз зур савыт, бер шундый Запеканка өчен. пиаласы. Яхшы, ярый. Теләсәң инде берәр савыт, анда салабыз шу менә кыздырылган тавыкны. Бер аннары үстенә салабыз сливки. Һәм инде брокколи үстенә сыр. Һәм шуны тыгып куябыз. Шулай бит. Әйдә, шулай булсын. Мин сиңа уңышлар теләп калам. Хәзер табаларын да, син сораган савытларын да бирәм. Киттек. Я, Дилә, менә син сораган бөтен әйберләр дә монда. Кукмара табасы. Запеканка өчен савыт. Ярыйдыр бит? Шулай ук кукмараныкы. Менә бөтен нәрсә бездә кукмараны күреп торасың. Ага, кукмара. Ярагаймасыннары. Я, эшне башлыйк диләйме? Пычак аласыңмы, турыйсыңмы? Мин әйт сиңа, яме? Булат, моны Миңа үткен пычак кирәк. Үткенме бу? Пычак. Үткен диярлек пычаклар. Артык үткен булса, бездә кулын кисүчләр дә булды, бармагын кисүчләр булды. Әйе, шу, менә шу кулын кисеп җибәрмәсеннәр өчен. Турыйбыз да инде. Рейттереп, шулай? Рейтеп. Заны салсак та була монда. Мин гомумән бу ингредиентларга бик сөендем әле. Мин яратмыйм узак пешергән нәрсәләр. Әйе, заклап, нитеп. Вакыт та юк кухняда заклап. Мин яратам шундай гади, тиз генә Шалт пешә торган. Әйе. Рецептлар яратам, шуның өчен без хәзер моны пешерәбез дә. Булай бик суганны статурысыңыз. Әйе, моны Суган турарга өйрәнгәнсең. Суга салып әзерләп куйганнар. Сал. Майында бераз авызы балырбыз әле. Әйе. Менә бетте китте. Әз генә май кирәк булачак, әйеме? Әлбәттә. Әйдә булай, син майны сал, агач кашык бар анда, ике төрле. Берсен бирәсең миңа. Син булгатып. Мин булгатып оторырмын. Син хәзергә тавыкны турый тор, ә мин инде үзебезнең җылы матур сүзләремне, хисләремне белгертермен. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара Металл Саба заводы акционерлык җәмгыятенә. Кукмара Сәүдә маркасы җәмәгать ул вакыт белән сыналган Саба үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә һәм уңайлылык өчен әлеге заманча шәп Сабаны сез интернет кибет аша сатып ала аласыз. Игезгә кадәр үк китереп бирәчәкләр. Соңгы вакытта бик популяр бит ул. Әлеге ысул интернет кибет аша заказ бирү. Әйе. Анда битне тотып карарга кирәк түгел табалар. Нәрсәгә аларны тотып карарга? Ул бит күлмәк түгел. Аны карыйсың да, сайлыйсың да, аласың. Әгәр дә инде шулай да сез тегә менә тотып карап шын татар икәнсез, диме? Барырга мөмкинсез аларның фирменный кибетләренә. Кукмарада фирменный кибетләре бар. Бар Казанда 4 кибетләре. Беренчесе ачылган Павлюхин урамы 114 адресы буенча, икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк Сәүдә үзәгенең беренче катында, Мусин урамы 23Б, шулай ук Ленинградский урамы 27 адресы буенча ачылды. Анда бәхетле кибетенең беренче катында ул һәм ачылды Царевода. Менә Царевода яшәүчеләр дә инде хәзер фирменный Кукмара кибетләренә барып, үзегезгә яңа елга яңа бүләк ясый аласыз. Дилә, бик тиз булды. Афәрин. Бик тиз, әле хәтта тавада кызып өлгермәде, син инде турап та куйдың. Менә шулай, әйе. Я, Дилә, яңа ел башланып китте. Яңа елга инде бик күп вакыйгалар белән кирдең син.
Ул да гашык. Иң төп вакыйгаларның берсе инде ул да булса, закон буенча кияүгә чыктың дисәк була. Без үзебезнең мөнәсәбәтләрне Рәсмиләштердек. Менә рәсмиләштердек. рәсмиләштердек. Ул сиңа нәрсә бирә рәсмиләштерү? Сез никах белән ничә ел яшәдегез? 5 ел, 4 ел, 3 Никах ел. белән без 4 ел яшәдек. Никах укытып инде, шулай Никах укытып инде, без аны никахны да инде үзебезчә генә шулай тиз генә. Теге үзегез укымагансыз, Булат, никахны без үзебез генә укып аттык инде. Мин сиңа укып, син миңа укыйсың. Мин дип әйтүем инде, зурлап үткәрмәдек. Булды анда безнең өйдә генә 4 кеше белән, 5 кеше белән яшәү. Ну инде иң мөһиме бит инде хәзрәт килеп, Иң мөһиме. Аллаһ каршында сезне ир белән хатын дип игълан итү. Ул Әмма ләкин инде миңа менә шушы угышны алып бирсәң, бик рәхмәтле булыр. Так, әмма инде дидең, менә аннан соң, тора бара нәрсәдер. Тора бара бер нәрсә дә үзгәрде дип әйтә алмыйм. Кемнең фикере булды менә беренче? Кемнең инициативасы? Инициатива. Так, әйдә, менә. Ул сиңа килде. Кара әле. Минем Фамилияң Нигъматуллина, конечно, синең бик әйбәт. Ничек сиңа минем Бариев фамилиясы, шамай Бариев. Юк, алай дип әйтмәдем. Нәйсә син? Кара әле кадерлем, син нәрсәдер һаман мине фамилияны бирмисең дә бирмисең. Шундый Бариева буласы килә. Тойдым алай синең Нигъматуллина булып. Мин калырмын Нигъматуллина булып, конечно, нидә, сәхнәдә. Юк, беләсеңме, синең сүзләрендә хаклык бар. Паспортта Бариева булып карыйсы килә. Менә чөнки мин аңа инде әйткәнем бар иде, менә мин рәхәтләнеп Бариева булып йөрер идем дип. Ул иштәмешкә салышкан була һаман. Юк инде, алай түгел ул. Юк, мындай Без түгелме? инде кошында булса, барып кайтырга кирәк була. Салабызмы? Без менә салабыз, мин үземнең тактаны бушатып алмакчы менә шулай итеп. Сез барып кайтмакчы идегез инде загызга. Барып кайтмакчы идек инде загызга. Һаман шул вакыт җитми нәрсәдер инде һаман. Инде кирәк дип йөрдек тә. Син Мин булган торам, Аштыргалап кирәк. Юк, кирәк дип. Шуннан бардыгыз инде. Шулай итеп, бер көнне кергән идем нәрсәгәдер госуслугига сайтына кирдем дә, безнең күптән түгел кияүгә чыккан мен сеңлекәш миңа үз туйларны эшләгән иде, без шуны моторлап утырган идек. Шуклар миңа ошап китте. Мин әйтәм, кызык икән. Кара әле, миндә тагын туй күлмәге киясе килә башлады бит әле. Төркиясе килеп китте, шунда уйлары барлыкка килде. Анысын инде шын әйтәм. Шуннан соң госуслугига кирдем дә, заявлениены ничек дип бирәләр икән дип кирип караган идем. Ул шунда җиңел икән. Мин шунда җиңел икән, Илсур хатта сизмидә калды. Загызга язу килгәч. Иреме шаярып кына әйткән идем. Скриншот җибәрдем дә, мен әйтәм, әйдә, әллә мен әйтәм, заявление язган шунда дип, ул миңа. Әйдә, дип әйтмәсенме? Мен әйтәм, син шунлап әйтәсеңме соң? Инде нәрсәне барырга да кайтырга инде загызга нәрсәсе бар инде аны дип. Мен әйтәм, ярар алайса. Шулай итәрбез. Миңа бер линкә бирсәң, менә бу сырны. Ал, синеке булсын. Синеке булсын. Димәк, бардыгыз кайт. Нигә туй күлмәкләре киеп? Спонтан рәвештә генә. Туй күлмәкләре. Шулай итеп барып кайтмакчы идек загызга. Так. Монда бит инде. Әйткән идем, ничектер телдән чыгып төште дә инде туганнарга, менә без барып кайтырга булдык әле загызга, рәсмиләштерергә безнең мөнәсәбәтләрне дип әйткән, ничек инде сез туй күлмәксез барасыңмы әллә загызга дип. Шулай итеп китте, аннары иреме әйтә, караңгы булдыклар кирәктер бит инде ди. Мен әйтәм, Инде теге тиз генә бер тимер чыбык аласың да бөгеп куясың дип. Булдаклар мен әйтәм, кирәктер, мин турында уйламадым да бит әле. Киттек без булдаклар эзләргә, кибеткә. Булдаклар алдык бит инде. Әле үзем булдак дим, буна булдакны калдырганмын да. Менә шулай инде, менә шулай була ул ашыккан. Әле бик күнегелмәгән бит әле булдак куеп. Шулай итеп без булдактан кына башланган идек. Аннары инде туй күлмәге дә аласы килеп китте. Аннары инде. Шушны сатып алдыңмы ни? Әйе. Прокатка гына түгел теге. Сатып алдым. Шуның өчен. Әйе. Ой. Менә шулай. Бер кидең дә әлеп куйдым инде. Әйе. Элнеп торсын әле бер нәрсәгә. Бик кыйбатлы фото булган бу сиңа Instagram өчен. Әйе, шулай саярып алдык инде үзебездә. Ирем миңа шулай диде, нәкъ шулай диде. Ир кешеләр бер төрле фикерләр, фикер йөртәләр. Бу безнең
шайырып кына уйланган ЗАГС бик кыйбатка төште әле миңа диде. Так, бу булды. Шулай. Ярар. Ахыры хәерле булсын дип. Иң мөһиме хәзер теге картлык көннәрегезгә кадәр балакайларым бергә кулга кул тотынышып. Иң мөһиме бит инде теге кулга кул тотынышып. Ахыргы көннәрегезгә кадәр картаймыш көннәрегезгә кадәр Җырдагы кебек. 85 тулганда дип. 85 тулганда дип. Рәхәтләнеп. Матур яшәргә җансың, яме? Ярар, матур гаилә бәхете теләп калабыз сезгә. Рәхмәт Юсуф. Барыбымы, Матуринамы, иң мөһиме бергә. Гомергә, нашу. Булсын. Дилә, шулай итеп монсы аңлашылды. Гаилә бәхете теләдек. Хәзер монда нәрсә иҗатка күчик инде. Иҗатта ничегрәк? Җырлар, клиплар, концертлар, планлаштырасыңмы, юкмы? Син бер вакыт бит инде сез бер вакыт түгел, озак кына вакыт абыең белән концертлар куядырыгыз, уртак концертлар дип әйтәңне гөлберләшеп. Кемнәрдер ирле, хатынлы дуэт булса сез абыйлы, сеңелле дуэт. Гастрольләр чынлап та безнең инде кайда гына булмадык. Инде генә илләрне гизмәдек дигәндәй. Әмма ләкин бу соңгы вакытларда гастрольләрне кичектереп торырга Туры килде инде ул. Сиңа гына түгел күп кешегә дә. Пандемиялар белән инде күп концертларны инде отменять күчереп йөреп без шулай уйладык та әзрәк тынычлансын әле тормышлар. Аннары бер шундый зур гына бер тур эшләр без әле. Әмма ләкин инде сольный концерт эшләргә планлаштырам, анда уйлар бар. Менә клип төшердек бит инде күптән түгел яңа җырга. Яңа җырларын чыгып тора. Әйе, яңа җырлар бар. Аллага шөкер, иҗат итәбез. Чөнки инде иҗат кешесе нәрсә белән генә шөгыльләнсә дә, ул барыбер инде бирәк күп еллар иҗат белән шөгыльләнгән кеше, ул беркайчан да аннан Бер җырлаган кеше туктый алмый инде. Туктый алмый. Ул мөмкин түгел. Безнең инде бу өлгергәндер. Юк, әйдәл салабызмы әле? Беренче катта нәрсә булачак бу? Булырга тиеш. Әйдә. Әлбәттә. Тиз генә эшли торган бит. Бу тиз рецепт. Бу хәтта менә мәсәлән завтракка да, иртәнге өлгертеп була. Бик туры килә торган. Моны хәтта иртәнге ашка да өлгертеп була, әгәр дә 2 саат алдан торсагыз. Юк инде моны ничә минут эчендә генә эшләп ташлыйбыз без аны хәзер. Так, булды. Булды. Хәзер инде моны Салабыз. Син моны эшләгәнең бар кеше кебек кыланасың. Мин инде гомумән ашарга пешерергә бик яратам. Ашарга пешерәм, еш пешерәм. Бу безнең әле каткан. Әле җибеп җитмәгән. Һәм инде өстенә сыр сибеп җибәрәбез дә духовкага, безнең пешкә Узатабыз, әйме? Узатабыз моны, әйе. Шуның белән шул безнең. Әйе. Шуны достар безнең тапшырыбыз тәмам, ахырына якынлашты дип уйлый күрмәгез. Әле уртасына гына барып җитәбез. Мәсәлән, сиңа рубрикаларда әзерләп куйдык бүген. Рубрикаларда булачак. Бер салып битмисеңме битмәсендә? Ни? Тузламадык, бұрышламадык. Бит әле. Бұрышламадык. Сыр бар. Тузла бұрышлама өстеннән генә. Бу вакыт туз бик әйбәт. Була ул. Моны өстендә генә шуган сип җибәреп була. Аның сырында тузы бар бит. Бар. Мин гомумән бик тузлы әйбер ашарга тырышмыйм. Менә миндән яхшы шундый. Әз генә тузсыз булырга тиеш. Чөнки тузны өстә була, алып булмый шул дуслар. Менә шулай әз генә тузы җитәр җитмәс кенә булсын да, әз генә бурышлап җибәрәм. Бурышны да бик яратам инде мин. Ах, мин дә яратам менә. Директән шундый. Шуны Күрек яратасыз. Мин күбрәк булганда яратам. Шулай булсын ярар. Хәзер инде без моны менә сырны да бик күп яратам. Бер сыр бер кашын артык булмый. Булмас дип уйлыйм. Әйе, мин дә. Синең Италиядә шулай ана. Тулысынча килешәм. Тутыралар анда. Салалар. Моны ничә минутта пешерә? Без ничә минут? Бу инде бик тиз пешәчәк. Бер 15 минут. Карарбыз. 15-20 минут. Я, озатабызмы? Озатыр алдыннан безнең эш бетте дип әйтсәк тә була, дуслар. Диләбез сиңа хәзер эш кушабыз беренчедән савыт саба җыярга. Элгересең, әнә тегендә мойка. Губкада шунда. Монсы бер икенчедән рубрика булачак. Безнең тапшырык саларында рубрика
Нинди рубрика икәнен шулай ук берникадәр рекламадан соң аңлатырбыз. Хәзер тәмле көрәштә реклама. Ә без моны озатабыз духовкага. Достар, ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Тәмле көрәштә кунакта бүген яшьлек тавышы тапшыруының алып баручысы. Менә шунда искә төшерим инде. Шулай бит әле. Хәзер коллегада. Шулай бит ТМТВ телеканалында. Ну, алып бару синең өчен яңа түгел инде, чөнки элегрәк әле хит-парадлар алып барадыр, шулай бит анда. Бөтен артистлар алып барып чыкты буга инде Иң беренче хит-парадларны. хит-парадларны без алып барабыз. Хәтерисезме, кәеф ничек? Әле кәеф ничек дигәне бар әле. О, ай, 20 ел узган инде. 20 елга якын дип әйтик инде, якын. Я, телевизион алып баручы кабаттан искә төштеме инде, ничек алып барулар? Алып барулар миңа калса, миңа авыр түгел. Җиңел? Җиңел. Яхшы рәхәт. Тиз генә яздырабыз. Тиз генә укып чыган. Хәзер бит инде аның мөмкинчелекләре дә җайлы барысы. Элек ятлыйдырык әле. Ничек ятлыйдырык. Мин әлдә хәтеремдә без гастрольләрдән кайтканда мин юл буе текстны ятлап кайтадыр. Аннары төнлә йокламыйча китәдерик съемкага. Менә шундый вакытларда бар иде җәмәгать. Шулай. Ярар, монсы бер, икенчедән, синең фамилияңны үзгәрткәч барыбер тагын бер сорау сорыйсың килә инде. Сорау бирәсең килә сирәгәт. Күпләр сорагандыр да инде аны. Теге тиктималда гына фамилия үзгәртмиләр бит инде. Андый-мандай. Бәбәй алып кайтырга җыенмый микән? Иренең фамилиясын да сразу тусын дип. Син дә инде менә нәкъ минем подписчиклар кебек шул юлга басасың хәбәр. Ну менә Син дә башында шул гел бер. Әлбәттә инде, әлбәттә. Минем Бөтен кеше бөтен нәрсәне эзли бит аны. Шулай түгел микән? Алып кайтырга җыенмыйсызмы? Юк, әлегә юк. Юк түгел, безнең планнарда әлегә юк. Ул түгел иде. Ул түгел. Төп сәбәбе ул түгелме? Төп сәбәбе ул түгел иде. Нәкъ мин сөйләгәнчә нәкъ шул иде, шулай. Ярар. Менә бит. Менә бит юк. Юк. Кем белә бит? Кем белә, бәлкем бар. Ярар. Дилә, без сиңа рубрика әзерләп куйдык. Нинди рубрика? Син куркытмай. Рубрика бик җиңел монда. Беләнде сораулар бирәсең монда, рубрика дигән. 90 елларда хәтта бик популярный бар. Угадай мелодия дигән тапшыру. Там. Тарам-пам-парам-пам-парам-пам-пам. Менә. Дилә, димәк, әзер булсаң, бу перевертышлар әйтеп карыйсың. Мин үземә дә кызык. Мин әйтә алмыйм бөтен җырларында мин үзем дә белермендер дип. Бу бирем сиңа да, миңа да дигәндәй. Дитек, син 90% җавап бирәсең, мин 10%-на. Беренчесе. Тавышы бик таныш моның. Кем? Җырчысы, синең җыр. Мин шок каттым әле моңа. Минем җыр бит бу. Синең җыр бит бу. Син танымыйм дисең, җыры нинди? Танымадым нинди җыр икән. Билләһи дип әйтәм. Менә. Да. Бу теге 90-нчы елларда кебек шундый ритмнар эмас, 80-нчы. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк, мин башка җырчыларны, башка җырларны бөтенләй дә хәзер аңламаячакмын. Килде бүген туган көн. Туган көн. Дустым күңелеңә саф. Хисләр белән туган көн. Туган көн. Аппак карлар, ясын тормыш күгендә. Я җырла, мен кичкене туган көнем. Шуларда як бәхетләр. Амин. Аппак карлар, 20 февраль сездә котларга онытмагыз, минем туган көн. Әле бер ай ярым вакыт бар. Менә. Бу мин уйлаган башта бу. Җибәрәме сиңа бу җырны? Ярар, ни ясап? Коллаж, монтаж. Видео монтаж ясап. Булды, рәхмәт. Менә үз җырны танымадың, но җырчысын таныганга да рәхмәт. Киттек икенче җыр.
Estağfurullah neyse bu. Bu ayet Tatar istiratı tutur bu galiba. Yok. Sizler baram narab. Anlamagan bu bizning nindidir. Nanab. Nanab. Yok, nanab ne kirege kaç. Baram tuğ. Nanab kirege banan bula. Banan. Banan degence. Siz şunu şirişken var. Usta. 3 banana 4 5 banana 6 banana 7 and more 1 banana 2 banana 3 banana Ne şişirmin sondu. Soğuk kamen. Arayın nan kudlar. Dürüp ittirip. 7 and more Я банан, я банан, чищу банан. Şimdi şirişken var mı? Ha, benim de işken yok. Birinci doktorun özü Hürmetli kudurunda redaktörler, eminim de bu şirin işkenim yok. No, sözüm bildim. Mintigi banan, nanab debeyt toşman. Görüyorsunuz? Banan, nanab debeyt. Banan diye geçer. Yara biz bunu ertene almayız. Bizge başka yer veririz. Sizge sözler bulgan ülüşün koyurga tırışığız hali. Ayı. Yaxşı usul eken. Sözlerini kiri eğlendirirgen mine mesela. Eyde yarar kaydı. Eyde. Tecrübem var demek. Burası ne çıkardı? Sevilerim söz. Ben tanıdım canım. Tanıdın? Bunu tugul musun? Belekey degen söz İngilizcen çık bu. Little Big indi bu. Ayı, birisi belekey birisi Little zor. Big, emeleki sıcırı Paparazzi Bir. One tugul İtalyanca. One. Yok. Uno. Ayı. Şu mu? Şu bu gay. Şu bildim. Ben tavuşundan tanıdım. Ayı evine bu kızım. Saliska'nın tavuşu. Saliska'nın. İntervüsünde qaragan emerim yok Saliska'da. Takımdadır. Yara buldu rahmet. Tatar istiratsın bir popüler şısı jırladı bu jırını. Little Big grupası. Yarar. Bittik. Tağım var mı? Bu İlham Şakirov. Mine bitti. İlham Şakirov tanıgaç bitti. Bişri sırası. Jırı? Jırın koymadın? Eli jırı tağın... Tona bitirmedik. Tona bitirmedik bite. Kupna qarasam da qarab toymay. İdil İdil boyu koyunlarına. Alar haman şunda basıp duralar. İdil boyunda koyunlarını kişi bitirgenlerdir mi hazır? Çünkü İdil boyu yarındağı jir bir kıymetli hazır. Kupna qarasam da qarab toymay. İdil boyu koyunlarına. Jırla dile. Bekleşip yalanaya. Oğlum. İdil yarana. Min yaratam sizin kardeşlerini. Hürmet etken kibik yaratam. Şuna göre sizge bağışlangan. Yürek jırlarımni yaڭartam. Benim tananız katı. Birazgına. Yarar. Hem soňga jır. Bugünkü soňga jır. Lekin gimana? Ya duet sizin. Duet. To'xtab qo'ymaymiz. to'xtatmaydi. Devam etdingiz endi to'xtatib bitirmaga shundan. Sen beş... Yo'q. Matarya degan so'z yangiray. Matarya. Yaratam. Mine bu İngiliz... Yo'q. Yaratmaysan. Yaratmışsın, Yaratmışsın, yaratam. Yaratmışsın, mine sizin gibi Yaratmışsın, Ayy, anladım. Mana shu.
Yaratam. Esof bas ketdi bunda hozir. Qaytdiq 90-yillarga. Машина йөртә белмиде, белминне гаеп лисен, гранаталы маймылды. Şuna yerin aytama? Yo'qmi? Шарға бермисен. Sening машина yırtı sarjın şey yıl indi? 2000'de 2'de işte. Birinci kızıl devyatkanı algan idin. Sen yanı hatırlıyorsun beni yani? Hatırlamazka indi. Şart maşinaydı o. Birisini de sana kılganıyım diskotekaga. Şuna isket düştü. Biz alıp bargat yeshek sen bilen diskoteka arenda. Sen şu devyatkan arkasında sana kaldı. Ayyemi avariya galet. Avariya galetkani. Çünkü mene çok iste kalgan. No, yarar. Ya dilem müzik okçusu bularak men sana bu derste 5 baldan. No 5'ni koyam, jal tugul bitinde. 5'ni koyindi. 5. Yarar indi. Biraz gana minus bilen. Yarar indi. Ha yok. Ni için yok minusunu koymayayım. Minus koyarım plus bilesin mesela şimdi banan jırın tanımaganga, tınlamaganga men sana plus koyam. Bizim hadi andi jırlar tınlamaganga. Ya bizning inde senin derse bizim de senin. Indi ezilenip bu inde qara ülgürüp sırları. isleri çıktı. Şul kadar Bulgan, bilsin bulgan, mene. bulgan. Mene bunda oş Bulgan. kazandağı желудочный кишечный сок mı? Tege İsine. Güzel olmuşa. Güzel olmuşa mene. Başka zaman tudurdu indi 1 litr hazır. Şuna göre. Tezrek onu bosırga kirek. Onu aşarga gerek. Ya aşıyız hazır. Ya dile mene vaqt jetdi indi ol. Bile turgan. Diriz mene shunday yozib kelib chiqqan. Diriz pishirdim ekan yo'qmi ekan? Hazır qaraymiz. Onысы mühim tugul. Eng muhimi. Eng muhimi mene shunday motor bo'lgan. Ham shunday islari, rutamidir deydi. Ну, dile 100% ete men endi yolg'iz chiqqanmandir deydi. Dile aytadi, что deydi? Eye men yolg'ishqanmidir deb o'ylayman. Diriz o'ylamaysan shul dile, qarali. Hatto sovutida shunday. Men shoq qotdim. Dirsingni aytganda. Munda biroz qiziqroq ketgan. Uzoqroq tutqanlar, biroz uzoqroq tutqanlar bunda. Hatto brokkolilarda turalmag, men o'ylaganim hep turarsiңdir deb. Shu turasam aytam yolg'isha hozir. Yo'q. Mana bu. Demek bu retseptni beruvchi kishi bilan biz bir turli fikr yuritamiz ekan. Nechuk olay bo'ldi ekan u? Tege qora narsani beradi, qora narsa anglarsың ekan. Qora narsa bilan. Ha, angladim, qora narsa. Degustatsiya qilib qaraymiz. Tashqi qiyofati bo'yicha shuluq. Ayda hozir ta'minda qolib qaraymiz. Yo'q, unda bu mundagina bo'lmaydi, o'g'ay. Tiraniraga kerak, tiraniraga. Ayda mana bunda qo'shib, onun bitti slivkalari bor. Shulpasi da bor hali. Shulpasi qaynab bitmagan. Aha. Sana kerakmi o'zingga? Kerak, albatta. Yaxshib. Qara, o'zida oshimday. Yo, slivki, no slivki agarda yetishki kerak bo'lsa, biroz protsenti azroq nalara kerakmi? Biz o'sha protsentni bilmadik. Slivka deb o'shandaymi? Alla nega bir yoring. Hayda, bismillah deb boshlab qarayga, hali. Ta'mini bo'lganmi ekan? Pishib chiqqanmi ekan? Brokkoli ashab qarashga. Susul bo'lgan shunday. Brokkolilar Bitamli. qitirib turadi. O'shlay Men sho'barat yeyish, sho'barat yeyish ne ishin deganda men o'zimni yerdimdagi. Jibi bitganda. Bu bek to'qliqlar. Bek durust. Papa. Men sizga spetsialist bo'lar aytam degan. Men sizga spetsialist bo'lar aytam. Mana oshirga yari. İlk bilan yashash yari. Albatta. İlk bilan biranga yaramay. Biringi de yoring. Shamasini bilibgina. Shamasini bilibgina. Ya dila. Bilgan bu. Masala bitamiz. Bugungi yara bizni sinov oshab turibmiz. Hozir mikrofonga qo'ymaymiz. Kameralarni sindirgach yo'q etamiz. Hozirga ham narsa. Topshirig'imizning general sponsori bo'lgan Ko'kmari Metal Savod zavodi aksionerlik jamiyatining haligi Ko'kmari tabasi Sineke. Trend Style liniyasi, ana liniyalari bek ko'p turli bor. Oldim. Granit bar, mramor degani. Bor elimda tag'in liniyalari chiqdi yangi, Sofiya deganlari, nirjavika, shunday shapta bo'lar, shunday tamli pishiralar.
usta kullana bilgen kişilerge mene iң rәхәт, iң җайлы инструмент. Һәм менә дигән бүләк яңа елларга. Син карыйтыр әлегә, мин инде спонсорыбыз турында да әйтеп чыгыйм. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл заводына зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Табалар, казаннар, кастрюльләр кирәкме җәмәгать. Теге актив ял өчен, өйдәге гомумән тормыш алып барыр өчен, өйдә ризыклар пешерер өчен барлык төрле савыт-сабалар да аларның кибетләрендә бар. Интернет кибет аша үзегезгә заказ бирә аласыз. Шулай ук фирменный кибетләр бар Кукмарада. Казанда 4 кибет Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б, Мусин урамы 23, Ленинградская урамы 27 һәм Царевода ачылды менә 5нче кибетләре. Әлегә шулар. Рәхмәт спонсорларыбызга. Дилә, сине чын күңелдән котлыйбыз. Иренгә теге. Мин булай дип әйе, менә булай каршы алырга язмасын, иреңне менә булай тиреп каршы алырга язсын. Тәмле кыймаклар пешереп, сыйланып, үземдә сыйлап. Амин шулай булсын. Рәхмәт. Кулланыгыз, яме. Музейный экспонат булмасын, хезмәт итсен сезгә, сезнең Бариевлар гаиләсенә. Адил Бариевның туган түгелме? Юк. Яра. Я. Шулай итеп, Дилә, безнең тапшырыбыз тәмам. Менә сез дуслар яңа рецепт белдегез. Дилә үзенең интуициясының яхшы эшләгәнен белде. Һәм табалада булды. Һәм тагы да бер кат инандым интуициям көчле икәненә. Дуслар, шуның белән сабалашыр вакытларда килеп җитте. Дилә нәрсә? Беренчедән бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Үзегезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Әйе, без сиңа инде уңышлар теләп калабыз. Иҗади өлкәдә дә, әлбәттә, гаиләдә дә, һәм инде менә яңа өлкәдә дә дип әйттең син хәзерге вакытта. Син университетта укыйсың, дипломированный Нутрициолог, диетолог, функциональный медик булачакмын яллап. Менә медицина университетында. Медицина университетында. Ничә ел укырга кирәк анда? 2 ел уку. Була минем. Шуның өчен мин хәзер яңа белем үзләштерәм. Яңа белем үзләштерә һәм яңа юнәлешне үстерә. Һәм дә яңа белем үзләштерә һәм инде яңа юнәлешне үстерә дип әйтергә кирәк. Димәк, бу дөрес туклану белән бәйле. Шулай бит инде? Нәкъ безнең күрәсезме менә. Бу дөрес булдымы синеңчә? Дөрес тә булды. Туклыклы да булды, бик әйбәт булды. Сливкалары урында идеме? Урында. Син дөрес дигәч, ашыйм алса хәзер. Дөрес ризыкны ашау да күңелле. Яңа җырларыңны ишетергә язсын, яңа клипларыңны күрергә язсын. Дуслар, тәмле яшик, тәмле ашык. ТМТV телеканалда тәмле көрәш тапшыруын һәр атна сайын күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Пока-пока.